Июль айы өчен тарифлар күтәрелү бик сизелмәде дип әйтә кайбер бөгелмәлеләр, чөнки түләү кыягазларында әлегә җылылык графасы юк. Ягулык сезоны башлангач, тарифлар артуы кесәгә нык сугачак дип борчыла алар. Сегодня у нас жители оплачивают за тепло по фактическим показаниям счетчика, и было бы тяжело, не то что несправедливо, было тяжело жителям оплачивать, когда в январе, в холодный период, значит, когда большой расход на отопление дома идет, и еще бы возросли другие жилищно-коммунальные услуги. В летний период с июля месяца это менее болезненно происходит, потому что летом жители не платят за отопление, и платежи у них в платежках не очень значительные. Бөгелмәлеләрнең коммуналь хезмәтләр өчен бурычлары нәкъ кыш айларында җыела. Җәйгә чыккач, кайберәүләр әҗәтләрне кайтара башлый. Шуңа күрә июнь һәм июль айлары өчен район буенча акча җыю 100%-тан артып киткән. Тик еллар дәвамында җыелган бурыч кызганычка каршы кимеми. Бүген ул 200 миллион сумны тәшкил итә. Намуссызларны җаваплылыкка тарту өчен түләмәгән коммуналь хезмәтләр өчен пени исәпли башлаганнар. Вот когда жители, имеющие долги, приходят на заседание комиссии и объясняют какие-то объективные причины, почему они задерживаются, комиссия принимает решение, и на период рассрочки, когда житель говорит, я заплачу, вот дайте мне, пожалуйста, я был на операции там или что-то, мы даем рассрочку, допустим, 3 месяца. На этот период пени не начисляется. Мы идем человеку навстречу, мы не даем, чтобы росли у нас долги. 2014 елның 1 июленнән торак хезмәтләр өчен тарифлар 6%-ка арткан, коммуналь хезмәтләр 8%-ка. Башка шәһәрләр белән чагыштырганда, Бөгелмә коммуналь хезмәтләр өчен югары бәя куя, ләкин бу артым бары процентларда чагыла. Мәсәлән, Бөгелмәдә 1 кубометр суның бәясе 29 сум 54 тиен булса, Әлмәттә 39 сум 72 тиен. Республиканың көньяк-көнчыгыш районнары арасында канализация бары Бөгелмәдә арзан. Коммуналь өлкәдәге мәсьәләләрне караган соң җитәкчеләр шәһәр көненә әзерлек турында сөйләштеләр. Бәйрәм алдыннан һәр атна диярлек Бөгелмәдә өмәләр үткәрәчәкләр. Хорошо организовали субботник. Многие вышли, я видел, много сделано, значит, как мы планировали. И еще раз, значит, 22 числа. Да. К 30-му город должен убран, вымыть, вычищить. Парк, сквер, аллеяларны инде тәртипкә китергәннәр. Айдын скверын Алые паруса балалар клубына йөрүчеләр чистарта һәм тәртипкә китерә. Трудовое воспитание никогда никого не портило. И я думаю, что это, наверное, одна из работ, которые подростковый центр посильно может оказать городу, нашим детям. В конце концов, гражданское воспитание, оно должно быть всегда на первом месте. Любить город начинать надо с детства. Шәһәр көне уңаеннан авыл халкына да зур бүләк ясаячаклар. Республика программасы буенча Березовка авыл җирлегендә күп функцияле үзәк ачылачак.